Мөселман җәмәгатьчелеге үскән сайын, аның ихтыяҗлары да үзгәрә барган. Галимнәр исә җәмгыять ихтыяҗларын кайгыртып, яңа ачышлар ясарга тиеш булалар. Мөселман галимнәре математика һәм астрономия өлкәсендәге казанышлары белән генә шикләнмәгән. Инженерлык өлкәсендә тикшеренүләр алып барып, үз ачышларын гамәлдә кулланганнар. Үз чорының күренекле мөселман галимнәреннән берсе булган Әл-Фәргани бу өлкәдәге казанышлары белән таныла. Әл-Фәргани 9 гасырда туган, атаклы астроном, инженер һәм математик булган, дөньяда беренче булып җир шары авышлыгы почмагын исәпләгән. Аның тулы исеме Әхмәд бине Мөхәммәд бине Кәсир Әл-Фәргани. Европада исә ул күбрәк Альфраганус буларак танылган. Ул Фәрган үзәнлегендә атаклы төрки гаиләдә дөньяга килә. Ул вакытта мәдәни үзәк булып торган Фәргандә башлангыч белем алгач, Багдадка китә. Әл-Мәъмун, Әл-Мухтасим билләх, Әл-Васиқ һәм Әл-Мутавәккил хәлифәләре чорында ул төрле фәнни тикшеренүләр белән шөгыльләнгән. Үзеннән соң бик күп фәнни хезмәтләр калдырган. 861 елда Әл-Мутавәккил хәлифә Фәрганине Мисырга, Нил ярларында эшләнгән үлчәүләрне тикшерергә җибәрә. Монда Фәргани Нил елгасы суының тизлеген һәм бийеклеген үлчәргә мөмкинлек бирәчәк Микаясүл җәдид дигән корал уйлап таба. Әлеге тикшеренү сугару мәсьәләләрен хәл итүдә бик файдалы булып чыга. Ул авыл хуҗалыгы җирләрендә суны куллану вакытын һәм күләмнәрен төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. Механикадан тыш Фәргани астрономия, математика, география өлкәсендә дә фәнни эзләнүләр алып бара. Монда ул тәҗрибәләр үткәрүгә зур игътибар бирә һәм аларның әһәмиятен үз хезмәтләрендә тасвирлый. Ул космик җисемнәрнең зурлыгын һәм бер-берсеннән ераклыгын тикшерә. Коперникка кадәр аның хезмәтләреннән күп гасырлар дәвамында Европа астрономнары файдалана. Фәргани Кояшның хәрәкәт траекториясе барлыгын ачкан беренче галим була. Ягъни ул аның үз күчәре тирәсендә хәрәкәт итүен билгеләп үтә. Әмма Фәргани ирешелгәннәрдә туктап калмый. Ул бер мәсьәләне хәл иткәч, башкаларына тотына, яңа тикшеренүләргә һәм ачышларга омтыла. Әлбәттә, аның тырышлыгы, ныклыгы ахыр чиктә бүләкләнә. Ул Кояш тотылу вакытын исәпләү ысулын уйлап таба һәм 842 елда Кояш тотылуы турында хәбәр итә. Шулай ук галим җирнең түгәрәк булуы турындагы дәлилләр китерә. Әл-Фәргани үзенең тикшеренүләре сәбәпле дан шөһрәтләре гасырлар аша таралган дахи һәм алдынгы галимнәр рәтенә керә. Астрономия, математика, география һәм механика өлкәсендә башкарган эзләнүләр әлеге фәннәрнең үсешен тизләтергә мөмкинлек бирә. Әле озак вакытлар дәвамында галимнәр Фәргани хезмәтләреннән файдаланган. Аның Европа галимнәренә йогынтысы билгеле факт була. Әл-Фәрганинең латин теленә күчерелгән хезмәтләре Европа университетларында берничә 100 ел дәвамында уку әсбабы итеп кулланылган. Аның хезмәтләреннән француз математиклары Жан Лерон Д'Аламбер һәм Пьер Симон Маркиз де Лаплас киң файдаланган. 13 гасырда яшәгән Сакрабоска исемле галим үзенең фәнни хезмәтен язганда Әл-Фәрганинең астрономия мәсьәләләренә багышланган әсәрен нигез итеп ала. Европада ул Альфраганус исеме белән танылган һәм айдагы кратерларның берсе аның хөрмәтенә аталган. Фәргани бу дөньядан 865 елда китеп бара. Ә үзеннән соң кешелек дөньясын күптән кызыксындырган күп санлы сорауларга җаваплар табып калдыра. Киләсе сериядә без сезгә беренче ислам геологы дип атап булган кеше турында сөйләрбез. Аның исеме Әбу Госман Әмр бине Бәхр әл-Кинани әл-Басри. Дөньяга күбрәк Әл-Җаһиз буларак танылган. Тамырлары Африкага барып тоташкан галимнең тормыш юлы һәм казанышлары турында ислам мәдәниятенең алтын гасыры тапшыруыннан карагыз.